إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha ғаламларны юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкрләребез, мактау ва улуглауларыбыз, хәмд ва фәнәләребез булсын. Жир һәм күкләргә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән һәм безнең өчен иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан ерак торыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Һәм хакыйкый мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Бүген әлеге җомга минбәреннән сезгә Имам Бухари җыентыгында килгән сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисен искә төшереп китәсем килә. Әлеге хадисне безгә тапшыра Самура ибн Джундуб радиллаһу анху. Шушы сахаби сөйләвенчә, еш кына Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям намаздан соң, гадәттә ул иртәнге намаз булган, намаздан соң безнең ягыбызга борылып, бүген берәрегез төш күрдеме дип сорый иде ди. Кемнәр нинди төш күрде дип сорый иде ди. Һәм арадан кемдер үзенең күргән төшен сөйләсә, Аллаһ нәрсә теләсә шул сүзләр белән Аллаһның илчесе ул төшне аңлата иде. Ягъни ул төш белән бәйле нәрсәләрдер безгә әйтә иде, насихатлар бирә иде. Шулай бер көнне ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бездән бүген кем төш күрде дип сорады ди. Аннарысын үзенең күргән төшен безгә сөйләде ди. Мөселманның төше булырга мөмкин төрле. Аллаһыдан булырга мөмкин һичбер мәгънәсез төш. Мәсәлән, нәрсәнедер көне буе уйлап йөрде дә төнлә шуны күрде. Булырга мөмкин шайтаннан булган төш. Бу үзе бер фән, бу үзе бер башка җомга хутбәсе булыр, бәлки иншалла. Әмма пәйгамбәрләрнең күргән төшләре вахи. Ул вахи. Ул Аллаһыдан килгән яки гыйлем, яки хәбәр, яки ниндидер әмер. Шуңа күрә Ибраһим алейхиссалам улы Исмагыйльне корбан итүен төшендә күрде. Һәм ул аңлады, бу Аллаһның әмре икән. Шулай итеп, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең төнлә белән күргән төшен сөйләде. Бүген төшемдә яныма ике кеше килде ди. Һәм минем кулымнан тотып, мине ниндидер изге җиргә алып киттеләр ди. Ягъни ул дөнья туфрагы, дөнья җире булмаган. Анда мин бер урынында утырып торучы кешене күрдем ди. Һәм ул кешенең артында, аның янында икенче бер кеше басып тора иде. Ул үзенең кулына алган иде тимер ыргак ди. Тимер ыргак алган иде ди. Һәм менә шушы тимер ыргак белән
ул аның артыннан yüzüne сугайды ди. Һәм бу тимер крючок була инде, аның yüzен тишеп кирәйде ди. Һәм ул аны менә бу тартып чыгарайды ди. Ягъни bütün нәрсәсен ватып, җимереп, йыртып чыгарайды ди. Аннары соң аның yüzü яңадан төзәләйде, һәм ул яңадан шулай сугайды ди. Мин бу хәлне күреп сискәндем ди. Шуннан да бу куркыныч манзара була. Һәм бу нәрсә бу дип сорадым ди. Ләкин мине озатып барган ике кеше киттек дип мине ашыктырып алып киттеләр, бу хәлне аңлатмадылар ди. Алга таба алар мине алып килделәр икенче бер кеше янына. Ул кеше ята иде ди. Тегесе утырып торса, бусы ята иде ди. Һәм аның баш очында мин икенче бер кешене күрдем ди. Ул кулына таш алган иде ди. Һәм ул бүтән кешенә таш белән аның yüzенә атайды ди. Таш килеп тигәч, аның башы ярылайды ди, шәшеләйде ди. Һәм таш тәгәрәп киткәч, ул ташны кире алганда, аның yüzü яңадан җыелды ди. Һәм ул яңадан атты ди. Яңадан атты ди. Мин бу нәрсәне күреп, куркып, бу нәрсә бу дип сорадым ди. Ләкин теге ике кеше мине киттек дип ашыктырып алга таба алып киттеләр ди. Ягъни аңлатмадылар. Шуннан соң biz bir миш авызына килдек ди. Миш зур пешке була инде. Зур котел була. Ул мишнең ди асты киңәеп китә ди, зур миш инде ул. Авызы тарая ди. Һәм шушы мишнең астыннан ут чыгайды ди. Ут килгәндә ди, аның уты тышка хәтлек чыгайды ди. Һәм иштәгеләр ди шул кызуга чыгып китердәй булалар иде ди. Һәм мин шул мишнең эченә карадым ди. Мин анда шәп-шәрә ялангач ирләрне һәм ялангач хатын-кызларны күрдем ди. Ягъни аларны шушы миштә яндыралар иде ди, ут шулай итеп бөркеп аларны кыздыра иде ди. Шуннан соң бу нәрсә? Бу кемнәр дип сорадым ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Ләкин теге ике кеше киттек әйдә дип, алар мине алга таба алып киттеләр ди. Шуннан соң без bir елга ярына килдек ди, яр буена. Ләкин елгада ди су урынына кан иде ди. Һәм елга уртасында бер кеше басып тора иде ди. Аның ди шушы кан елгасыннан бик каты чыгасы килә иде ди. Әмма ләкин яр буенда мин икенче бер кешене күрдем ди. Ул кеше үз янына күп итеп ташлар җыйган ди. Һәм теге чыгарга маташканда ул таш белән аңа алып бирә иде ди. Ата иде ди, һәм аның теге таш авызына тиеп, ул чыга алмый иде ди. Һәм бер туктамый аны менә шулай таш белән атып, аның авызына тидереп, ул аны туктатып торды ди. Шуннан соң мин бу куркыныч хәлне күреп, бу нәрсә бу дип сорадым. Ләкин теге ике юлдашым мине киттек дип яңа алга таба алып киттеләр ди. Бара торгач, без bir yem-яшел бакчага килеп җиттек ди. Yem-яшел матур үсемлекләр белән бакчага килеп җиттек. Бакча уртасында мин зур бер агач күрдем ди. Агач төбендә бер бабай утыра иде ди. Бер бабай утыра иде ди. Бабай тирәли бик күп бала-чагалар җыелган иде. Ягъни сабыйлар чабышалар бабай тирәсендә. Бу инде yem-яшел бакча дигәч, агач дигәч, монда матурлык китте. Шулай бит газап бетте. Һәм ул бабай тирәли шулай балалар җыелышкан иде ди. Һәм мин күрдем агач тирәсендә тагын бер кешене. Ул үреп утны кыздыра иде ди. Үреп утны яндыра иде ди. Соңыннан минем юлдашларым мине агач башына алып менделәр. Мин ул агач башында бер өй күрдем ди. Өй. Һәм минем ди үз гомеремдә ул өйдән матур өй күргәнем булмады ди. Ягъни ул агач башындагы өй шул кадәр матур иде ди. Ул өйнең иченә кергәч, мин күрдем анда өлкәннәр бар иде ди, олы кешеләр бар иде ди, яшьләр бар иде ди,
ирләр, хатын-кызлар да бар иде, ди. Һәм сабыйлар да бар иде, ди. Ул өйнең эчендә, ди. Аннары соң минем юлдашларым мине алып чыктылар ул өйдән һәм агач буйлап тагын да биеккә алып киттеләр, ди. Ягъни агачтан һаман үскә менәләр. Һәм мин тагын да биектә, тагын да матур үй күрдем, ди. Тегесеннән дә матуррак, ямьлерәк үй күрдем, ди. Һәм ул өйнең эчендә өлкәннәр, яшьләр, төрле яшьтәге мин кешеләрне күрдем, ди. Шуннан соң мин үземнең юлдашларыма әйттем, ди. Сез мине көне буе йөрттегез, хәзер инде минем күргәннәремне миңа аңлатыгыз, дип әйттем, ди. Нәрсә сез миңа күрсәттегез? Мин ниләр күрдем монда, дип аңлатыгыз, дип әйттем, ди. Шуннан соң алар миңа сөйләп киттеләр, ди. Теге утыручы кеше, ди, аның башына ыргак белән, күрүк белән тимер сугалар, йырталар иде, ди. Ул ялганчы кеше, ди. Лжец, обманщик. Ул бөтен җирдә ялган сөйләде, ди. Һәм аның шушы газабы, ди, кыямәткә кадәр туктамаячак, ди. Аны шушы күрүк белән аны сугып, йыртып, аны газаплаячаклар, ди. Һәм шуннан да җәмәгать ялганчыга хурлык бу дөньяда. Ялганчыны аны хәтта ялганчы да яратмый. Ул ялганчы, ди. Ул үзе дә ялганчы инде. Аның белән бер нәрсә эшләмәде. Ул ата ялганчы ул, ди. Бу ана ялганчы. Шуңа күрә хәтта ялганчылар үзләре ялганчыны яратмыйлар. Аның белән эшлиләр, чөнки теге ялганчы, алар тиз табалар, кемне алдарга, кемнән нәрсә алырга. Шуңа күрә нәрсә? Ялган. Исламда ул зур гынах санала. Ул зур гынах санала. Һәм күп кеше өчен ялган сөйләү бик җиңел тоелса да, менә тегене алдады, моны алдады, бысын алдады, ләкин Аллаһ каршында ялган җиңел гынах түгел. Ул бик зур гынах. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан сорадылар: "Куркак була аламы мөселман?" дип. Может быть, мусульманин трусом, дип. Пророк сказал: "Да, может быть. Мусульманин может быть трусом". Когда у пророка саллаллаху алейхи ва саллям спросили: "А может быть мусульманин скупым, жадным?" Пророк саллаллаху алейхи ва саллям ответил: "Да, мусульманин может быть скупым, жадным". А когда у него спросили: "А может ли мусульманин быть лжецом?" Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: "Нет. Лжецом мусульманин быть не может". Шуңа күрә җәмәгать ялган ул бик зур гынах. Мөселман кешесе ул алдарга тиеш түгел. Хәтта балаларыбыз ниндидер начарлык кылсалар, алар алдый башлыйлар. Аларга дөресен әйтсәләр, рәхмәт әйтергә кирәк. Бу әйберне кем ватты тәрәзәне? Әгәр дә ул мин ваттым дип әйтсә, ватуы дөрес түгел. Ләкин дөресен әйтүе аны мактарга лаек. Ни өчен? Чөнки тәрәзә ватуга карый, даже специально ватса да. Аның гынахасына карый, алдауның гынахасы зуррак. Кеше үзенең бер гынахасын яшерәм дип башкаларны алдый, һәм ул үзе дә белми. Аның теге гынахасының җиңелрәк алдауына карый. Алдау гынахасы тагын да зуррак булырга мөмкин. Шуңа күрә кыямәткә кадәр аның менә шулай башына күрүк белән сугып, аны йыртачаклар, диде. Аларга хурлык дөньяда һәм ахирәттә. Алга таба җир өстендә ята, башына таш белән ата. Бу кешегә Аллаһ Коръәнне биргән, ди. Ләкин ул төнләрен Коръән укымаган, көндезен Коръән белән яшәмәгән, ди. Кулында Коръән. Кулында Коръән. Киштәсендә Коръән. Машинасында Коръән. Телефонында Коръән. Тормышында юк Коръән. Коръәне бар, әмма ул Коръән аңа тәэсир итми. Аны үзгәртми, аны төзәтми. Һәм менә бу кеше шушы газабын күрәчәк. Шуңа күрә җәмәгать, без бүген шундый заманада яшибез. Коръән, урысча әйтәм, он никогда не был таким доступным. Сахабаларның кулларында Коръән булмады. Чөнки Коръән җыелмаган иде.
Коръан җыелганнан соң да ул санаулыгына дәнәдә иде. Һәм шуңа күрә сахабалар Коръан аятларын стеналарга яздылар. Агач кайрыларына яздылар. Ташларга яздылар, бер аятны яздылар. Шуңа күрә җәмәгать ләкин алар Коръан белән яшәделәр. Бүген безнең бөтен җирдә Коръан. Әмма ләкин тормышыбызда Коръан юк. Шуңа күрә бу Коръан, Аллаһ аңа Коръанны биреп тә Коръан белән яшәмәүче, Коръанны өйрәнмәүче диде. Миш авызыннан карап син күргән ирләр һәм хатыннар, алар зинашылар ди. Зина кылу. Никахтан тыш Аллаһ каршында килешү төземичә чит хатын кыз белән зина кылу. Исламда зур җинаят. Һәм бүген бу җинаятны без ешрак сөйләргә тиеш. Ешрак сөйләргә тиеш, чөнки бүген зина, мөхтәрәм җәмәгать, ул шул кадәр киң таралган. Хәтта аны күп кенә кешеләр җинаят дип түгел, батырлык дип уйлыйлар. Әгәр дә ул кемдер аңа минем бер сөяркәм дисә, минем 3 сөяркәм бар ди. Әгәр бу әйтсә, мин үз гомеремдә 5 кызның башына җиттем дисә, ул әйтергә мөмкин, мин 10-ныкына дип. Шуңа күрә кемнәрдер күкрәк кагалар Аллаһка каршына җинаят кылып. Шуңа күрә менә бу миш эченә тутырган ялангыш ирләр, ялангыш хатыннарны, аларны кыямәткә кадәр инде нәрсә газап башланган. Ул инде бара ул газап. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръан-ы Кәримдә нәрсә диде? Вала тaqrabu zina диде. Зинага якында бара күрмәгез диде. Зина кылмагыз димәде. Зинага якында бара күрмә, чөнки зинаның башы күптән алдан башлана. Зинаның башы башлана синең күз карашында. Шуңа күрә күзеңне төшер диде. Ялгыз калма диде. Ялгыз сәфәр кылма диде. Ләкин күп кенә бүген мөселман егетләре, мөселман ирләре шушы зинаның сәбәпләрен япмыйча зинага керәләр. Һәм Алла сакласын, безнең арабызда бар шундай егетләребез, алар зина кылалар. Һәм алар башларына да китерә алмыйлар нинди кытышкыч зур гынахка керүләр. Чөнки зина ул җәмәгать зур җинаят. Аллаһ Тәгалә зинага якында бармагыз дип әйтте. Алга таба елга уртасында басып торган кан елгасыннан бик каты чыгасы килә. Ләкин яр буенда басып торучы таш атып, аны кире куа. Аны шулай газап тота. Бу риба ашаучылар ди. Процент ашаучылар. Кредитларга чумып, башкаларга под процент биреп, под процент алып, Аллаһ куйган сәүдә, халал сәүдәдән китеп, алар харамга, риба ашауга кергәннәр. Һәм җәмәгать ни өчен ул кан елгасы? Чөнки риба ул кан, ул зулымлык. Риба ул зулымлык, ул кеше рәнҗетү, ул кешелекне һәлак итү. Ул аннан чыгасы килә, ләкин чыга алмый. Рибага кергән сайын аннан чыгып булмый. Беренчедән ул аның тәмен белә, икенчедән ул бу рибасын ябам дип икенче берәүдән риба ала, тегеннән ала, бысын яба, шулай итеп нәрсә? Рибадан чыгасы килсә дә чыга алмый. Бүген җәмәгать күпме мөселман кардәшләребез намаз укып йөрүче, җомгаларны калдырмаучы. Бүген күпме кардәшләребез кредитта утыралар. Машинасы кредитка алынган, квартир кредитка, тегесе сәүдә, бизнес кредитка бара. Шуңа күрә җәмәгать бик зур сорау туаларның намазлары кабул була микән? Чөнки риба ул кытышкыч гынах. Рибаның гынахасы зинадан да куркыныч. Шуңа күрә Алла сакласын, Аллаһ Тәгалә, азиз кардәшләрем, рибадан качыгыз. Сәүдәләрегезне рибадан чистартыгыз. Паклагыз. Эшерек шестеркада йөр. Мерседеста йөрмә, ләкин рибага кирмә. Кирмә, Аллаһ дәрәҗәңне күтәрер. Күтәрер ул сиңа. Әгәр сиңа Мерседеста йөрергә язса, рибасыз да Аллаһ сине йөртәчәк анда. Шуңа күрә рибага кирмәгез. Качыгыз. Әгәр дә рибадан китмәсәгез, белегез. Аллаһ сезгә сугыш игълан итә. Аллаһ объявляет вам войну. Бакара сүрәсе
278, 279 Аллах Тағала айтады. Я айюхаллазина аману тақуллах. Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһыдан куркыгыз. Вазару ма бақия минар риба. Һәм рибадан калган проценттан китегез. Ул харам. Ул сезнеке түгел. Ин кунтум муъминин ди, әгәр иманлы булсагыз ди. Иманыгыз бар икән ди. Рибадан кергәнне алмагыз ди. Китегез аннан ди. Фа ин лам тафалу. Әгәр мине тыңламасагыз ди. Бу сүзне Юсуф әйтми. Мына Аллаһ әйтә. Мин Аллаһның сүзен китерәм сезгә. Әгәр мине тыңламасагыз, фа'зану бихарбин мин Аллаһи ва расулих ди. Мин сезгә ди Аллаһ һәм аның илчесе сугыш игълан итә ди. Аллаһ объявляет, и его посланник объявляет вам войну ди. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ сакласын. Бакара сүрәсе 278-279. Бик күп кешеләр бүген. Мин урамдагы кешеләргә әйтмим. Мин үзебезнең кардәшләргә әйтәм. 1000 хәйлә таба. 1000 сәбәп гызыр таба. Сәүдәсен кредитка алып барага. Машинасын кредитка алырга. Бер җитәкче, кичкенә түгел. Зур строительный компаниясе бар. Бәхәсләшеп киттек. Аңа әйттем: "Абый, нигә син рибада утырасың?" Шуннан соң ул миңа әйтте: "Мин фәлән 100 кешегә зарплата түләргә кирәк. Миңа теге объектны, бу объектны капларга кирәк." Понятно, генеральный директор нишесең инде. Мин аңа әйттем: "Абый, дидем, аш бер ларек, сат шул ларекта жвачка. Һәм үзеңнең семьяңны ашат, бу синең өчен хәерлерәк булачак. Генеральный директор строительной компании булып утырганчы. Гынахка кереп." Шуңа күрә җәмәгать, фарыз түгел генеральный директор булу, рибага чумып. Әмма семьяңны карап ашату фарыз. Сахабалар ашаттылар. Шуңа күрә бу синең өчен дә, гаиләң өчен дә хәерле булачак. Алла сакласын. Агач төбендә утыручы бабай, күчтек яшел бакчага. Агач төбендә утырган бабай, аның тирәли балалар җыелган. Бу Ибраһим пәйгамбәр диде. Ибраһим пәйгамбәр һәм аның хатыны Сара. Аллаһ аларга сынау бирде. Бик озак балалары булмады. Менә алар җәмәгать хәзер шушы агач төбендә балаларны үз тирәләренә җыялар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бу Имам Ахмад, Хаким, Байхақи риваятларында килә, мөэминнәрнең балалары ди, җәннәтнең бер тау башында ди. Мөэминнәр кайтып җиткәнче ди, Ибраһим һәм аның хатыны Сара аларны карап тора ди. Җәннәттә балаларны үз яннарына җыеп, теге балалар әтиләре, әниләре кайтканны көтеп торалар ди. Шуңа күрә бу Ибраһим пәйгамбер ди. Утны өреп кыздыручы ул мәлик фәрештә ди. Җәһәннәм сакчысы. Беренче һәм икенче йорт ул мөселманнар өчен ди. Мөселманнар өчен ди. Аллаһ юлында шаһид китүчеләргә дип әйтә икенче йортны. Пәйгамбәребезгә бу сүзне сөйләгән кеше әйтә: "Мин Җәбраил фәрештә" ди. Һәм икенче юлдаш бысы Микаил ди. Без Җәбраил белән Микаил ди. Ә хәзер башыңны өскә күтәр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям башын өскә күтәрсә, анда бер булут кебек бик матур нәрсә күрдем ди. Шуннан соң бу нәрсә дип сорагач, "Ә менә бу синең урының булачак" дип әйтте ди. Бу синең урының. Һәм мин ди шул урынга тизрәк барырга теләдем ди. Һәм ярыймы миңа үз урынымны алсам? Юк әле, синең вакытың җитмәле әле. Кайт ди. Аннан соң вакытың җиткәч, шушы урыныңны алырсың дип әйтте ди. Бу Имам Бухари риваятында килә. Әлбәттә җәмәгать, мондый хадисләр, монда мактау юк инде безне. Без булдырабыз, без фәлән дип әйтүләр юк. Монда куркыту. Ләкин җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә шушындый куркыныч манзараларны сөйләп, ул безне гынахтан ярагайтырга тырышты. Чөнки гынахка чумып, тормышның бер кашанда бәрәкәте булмаячак. Гынахка чумып табылган мал-мөлкәтнең шатлыгы булмаячак. Гынахка чумып табылган дәрәҗәләрнең адәм баласының тормышында бер кашанда һичбер шатлык, һичбер куаныч китерәчәге юк. Шуңа күрә мөселман кешесе тақва булырга тиеш. Аллаһның әмерләрен үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга тиеш. Бабайлар әйтә торган булган: 1000 сум садака биргәнче 1 сум харам малдан саклан дигән. Шуңа күрә Раббым безне харамнардан сакласын.
Аллаһ ризалыгы өчен хәләл, хәерле тормышта булырга насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим. Ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.